Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңер түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде, һәм барча муэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән муэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазының фарызын үтим дип килгән муэмин вә мөслимә кардәшләремә Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Инде беренчедән, олы булган аксакалларыбызны һәм инде барча кардәшләребезне Җиңү көннәре белән, үткән Җиңү көннәре белән, Бөек Ватан сугышында Җиңү көннәре белән барчагызны тәбриклим. Һәм инде ошбу кырлардан, сугыш кырларыннан кайтмый торган кардәшләребезнең, кайта алмаган кардәшләребезнең рухларын шат гүрләрен якты кылса иде. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, вакыт уза бара. Һәм инде 73 ел Җиңү көнедән узды. Һәм инде вакыт ул беркайчан да туктамас. Һәм вакыт ул бер, бер, бер зур нигъмәт, Аллаһ Тәгалә бирелгән бер зур нигъмәт, һәм вакыт ул шулай ук бер зур суна, сынау. Ягъни инде Аллаһ Тәгалә безгә вакытны сынау өчен һәм зур нигъмәт итеп биргән. Гомеребез чикле, вакыт та чикле, һәм инде без менә бу вакытта һәм инде менә бу гомердә яшибез. Һәм инде, Аллага шөкер, ошбу айларыбыз беткәч, берничә көннән соң, инша Алла, Рамазан айлары башлана. Һәм Рамазан ул ай, һәм ул 12 айның бер ае, һәм инде ул да чикле. Рамазанның башы бар, аның уртасы, дәвамы бар, һәм Рамазанының ахыры бар. Рамазан ул безнең гомеребез күбек. Без бу дөньяга киләбез, туабыз, сабый балалар булабыз, мәктәпкә кереп укыйбыз, югары йортларында укыйбыз, аннан гаилә корабыз, эш эшлибез, балалар тәрбиялибез. Аннары картлык килә, чир килә һәм без бу дөньядан бөтенебез иртәме яки соң бу дөньядан китәчәкбез. Рамазан ае ул безнең гомеребезнең бер бәләкәй инде рәвеше, ничек тормышыбыз, ничек гомеребез уза, шулай ук инде Рамазан айлары да уза. Һәм без менә бу Рамазан айларының көннәренә якынлаштык, һәм инде Аллага шөкер, унбишенче май көнне беренче таравих укылыр, уналтынчы май көнне беренче ураза көннәренә иншалла керербез. Һәм моның турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Бәкара сүрәсенең 183 нче аятында болай дип әйткән, Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләгалләкум таттакум. Эй мөэминнәр, сездән әүвәлләрдән ураза тоту фарыз ителгән кебек, сезгә дә һәр елны бер ай ураза тоту фарыз ителде. Ягъни инде пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлам алдында булган аның кардәшләре, башка пигамбәрләр, Адәм алейһиссәламнән алып ахыргы пигамбәргә кадәр һәрбер пигамбәргә ураза фарыз ителгән. Ләкин аның рәвешләре, аның микъдарләре төрле пигамбәрләрдә төрлечә булган. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә ул бер ай дәверендә үтәргә кушылган һәм инде без дә пәйгамбәребез алейһиссалату вә сәламның сөннәтенә ияреп 30 көн ураза тотабыз. Һәм инде ни өчен бу ураза бирелгән дип сорау туса, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шул ук аятта әйтә, шаят тәкъвалыкларыгыз артыр дип әйтә. Шаят сез инде бераз тәрбияләнерсез, бераз нәфселәрегезне тыерсыз. 11 ай буенча Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә көн буе ашарга һәм ишергә һәм җенси мөнәсәбәткә керергә рөхсәт итә. Ләкин бер айда безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, сабыр итегез, туктагыз, тыелып торыгыз, бераз, бераз нәфсләрегезне тыегыз дип безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә һәм безгә Инде кайбер әйберләрдән тыелып торырга куша. Кояш торганнан алып, инде беренче менә бу кояш нурлары торганнан алып, кояш батканчага кадәр, әйтүем буенча, судан, ризыктан, җенси мөнәсәбәттән без инде сакланып торабыз. Һәм аңардан да ни кирәк? изге гамәлләр күбрәк кылып, начар гамәлләрдән без ерагаерга тиеш булып торабыз. Шулай ук инде 185 нче аятның Бәкара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә болай дип әйткән: Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан худа линнаси вәл байинати минәл худа вәл фуркан фәмән шәһидә минкум шәһра фәльясум. Рамазан ае ул шулдыр ки ай, кайсында, кайсында Коръән китабы иңгән, ул кешеләргә туры юл күрсәтүче һәм аңламаган әйберләрне аңлатучы китап. Һәм кем дә кем ошбу Рамазан аена шаһитлек булса, ягъни инде бу Рамазан аенда сау-сәламәт булса һәм инде сәфәрдә булмаган булса, менә бу Рамазан айларында күрсә менә бу Рамазан айларны, фәльясум, ул уразада булсын, ошбу айларны уразада уздырсын. Вә мән кәнә маридан ау аля сәфәрин, фәгыйддәту мин әййамин ухар. Кем дә кем чирле, чирле булса, хастада булса, ау сәфәрдә булса, ерак сәфәргә чыгып китсә, башка көннәрдә ошбу уразаны тутырып бетерсен, ди Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә. Шулай ук инде пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам дә үзенең хәдис шәрифләрендә безгә бик күп урыннарда менә бу мәсьәлә, Рамазан мәсьәләсе турында калдырган һәм бер хәдистә пәйгамбәребез болай дип әйткән: "Фәмән сама рамаданан иманан ва ихтисабан гуфира ләһу ма тәкаддама мин занбих". Рамазан ае уразасын ихлас күңел һәм савабын бары тик Аллаһыдан гына өмет итеп тоткан кешенең кылган гөнаһлары ярлыканыр. Бу хәдисне инде Абу Һурайра җыентыгында китерелә. Һәм инде менә бу менә бу айларның берничә фазыйләтләре бар һәм инде галимнәребез ул фазыйләтләрне бер җыентыкка җыйган. Беренчедән, инде әйтүем буенча, бу Коръән ае. Һәм бу айда Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Коръәнне иңдерә башлаган. Шулай ук инде бу көн, бу айларда гына Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә фарыз булган уразаны безгә, инде менә бу бәрәкәтле булган уразаны фарыз итеп язган. Шулай ук инде Рамазан айларыбызның төннәре кояш баткач төн керә, анда инде бәрәкәтле мизгелләр бар, ул да булса ифтар мизгелләре, Озын булган инде 20 рәкәгатьле таравих намазларыбыз һәм инде шулай ук төндә ашый ашый торган ризык, сөхерләребез, иртәнге ризыкларыбыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә зур бәрәкәтләр һәм нигъмәтләр ошбу әйберләрдә яшергән. Шулай ук инде көннән бер көнне Рамазан айларыбызда Ләйләтүл Кадр кичәсе, ул да булса инде Кадер кичәсе дип әйтәбез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук мөселманнарга әзерләп куйган. Шулай ук инде бу айларда мөселманнар гадәти фитр сәдакасын, фидия сәдакаларын, зәкят чыгарырга тырышалар, чөнки инде бу көннәрдә, бу айларда ошбу изгелек өчен һәм башка изгелекләр өчен савабы арта. Шулай ук инде пәйгамбәребез әйтүебез буенча ошбу айларда җәннәт капкалары ачылыр һәм җәһәннәм капкалары ябылыр. Һәм инде Рамазан ае ул безнең өчен бер зур мәктәп. Без әгәр дә ки ошбу мәктәптә тырышлык күрсәтсәк, яхшы итеп, игътибар белән кушкан эшләрне үтәсәк, көндез уразада булсак, инде начар гамәлләрдән, бозык сүзләрдән, начар фикерләрдән арынсак, Һәм инде менә бу уразаның төннәрендә шулай ук изгелектә булсак, таравихларда бергә җәмәгать белән таравихларны арымыйча укысак, иншалла, ошбу мәктәбебез беткәч, без зур савапка ирешербез. Һәм инде пәйгамбәребез әйткән кебек, инде гөнаһларыбыз, иншалла, ярлыканыр һәм инде без Саф, чиста сабый балалар кебек, гөнаһсыз сабый балалар кебек чыгырбыз. Һәм инде Рамазанның шулай ук бүлекләре дә бар, һәм моның турында пәйгамбәребез безгә аңлаткан. Беренче ун көне ул рәхмәт, рәхмәт көннәре дип әйткән, икенче ун көне уртасы ул да булса гафу көннәре, һәм инде өченчесе ул да булса гитку минәннар, ягъни инде уттан арыну көннәре, ягъни инде җәһәннәм утларыннан ерагаю көннәре. Шулай ук инде пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам бер хәдистә болай дип әйткән, Әбу Хурайрадан бу хәдис риваять ителә, Ураза тотыгыз һәм сәламәт булыгыз дип әйткән. Инде э, кызганычка каршы шундый фикер йөри башлады халыкта, ураза тоту ул э, инде безнең тәннәребезгә, сихәтләребезгә зарар итә, ураза тотудан сакланыгыз. 20 сәгать ризыксыз, сусыз тору бик авыр һәм инде кешеләрне куркыта башладылар ашказан чирләре аза һәм инде башка чирләр азырга мөмкин. Юк, дөрес итеп уразаларны тотсак, дөрес итеп, дөрес күләмдә ашасак, күбрәк су ичсәк, иншалла, инде менә бу уразаның сәламәтлек, сәламәтлегебезгә безгә яңадан яхшырак тәэсир итер. Һәм инде берничә шулай ук инде галимнәр берничә киңәш бирәләр. Беренче ул да булса инде яхшы күләмдә күп итеп су эчү. Ул да булса инде сәхәр вакытларында авыз ачыр, авызны ябыр алдыннан инде без күбрәк суларны эчергә тырышырбыз, чөнки инде көннәребез озын, ошбу сулар безгә көн буе файда китерсеннәр һәм инде безнең безнең сусавыбыз әзрәк булсын өчен күбрәк су эчергә тырышу һәм инде шулай ук дөрес, авыр булмаган ризык ашау, шулай ук инде ашаган вакытта инде озаграк чәйнәп, ашыкмыйча ашау һәм инде шулай ук сухур вакытларыны йоклап калмау. Инде күп кешеләр бик ара кыска, эшкә торасы бар, көндез эшләрем бар, тегендә барасы бар, монда барасы бар, таравих намазын укый һәм инде сәхүргә уянып тормыйм, иртәнге намазга гына уяна. Инде бу бәрәкәтле мизгелләр, бу бәрәкәтле вакытлар, сухур вакытлары, аны инде без уянып, әгәр дә ки гаиләләребез янында, балаларыбыз янында, ризык өстәле янында уздырсак, иншалла, инде бу ризыкта безгә бәрәкәт булыр. Бу инде сухур вакытларын инкяр итмәскә кирәк. Һәм инде күп ашарга теләгегез булмаса, пәйгамбәребезнең сөннәте 7 хөрмә һәм бер йомры су булса да эчергә тырышырга тиешбез. Шулай ук инде Рамазан ае ул безнең сәламәтлекләребезгә, тәннәребезгә тәэсир итә торган ай. Шуңа күрә инде без бу айларда шулай ук инде физик яктан үзебезне карарга тиешбез. Күбрәк инде физкультуралар белән кулланып, үзебезнең тәннәребезне дә яхшы кыяфәттә тырышырга тиешбез. Һәм инде шулай ук менә бу ифтар вакытларында да без инде бөтенебез, Аллага шөкер, мәчетләргә ифтарларга килергә тырышабыз, чөнки инде җәмәгать белән ашалган ризык ул тагын да бәрәкәтлерәк. Һәм инде ифтарларга килгән вакытта, ифтар вакытында инде ризыкларны чамалап кенә, бәләкәй-бәләкәй микъдарда ашарга тырышырга тиешбез. Әлбәттә, шайтан куркыта, хәзер ифтар ашамасаң, ничек син киләчәк көнне ураза тотырсың, ачыгырсың һәм башка, әйдә күбрәк аша дип шайтан безгә гел вәсвәсәсен кыла. Ләкин инде үзебезнең инде тәннәребезгә карата бер микъдарыбызны сайлап, урта микъдарда генә без ашарга тырышырга тиешбез. Күп ашарга безнең инде табибларыбыз безне кисәтә, кушмыйлар. Һәм инде шулай ук ураза тоту әлбәттә инде безнең тәннәребезгә генә бәйле әйбер түгел, ул күбрәк инде безнең рухыбызга бәйле әйбер. Һәм инде Абу Хурайрадан шулай ук риваять кителә: ураза ашау белән эчүдән генә өзәлеп тору түгел, ураза кирәкмәгән сүзләрдән һәм гамәлләрдән, җенси теләкләрне кузгатучы сүзләр һәм гамәлләрдән тыелу да белдерә. Әгәр бер кеше сине сүгәргә яки сиңа каршы белмичә хәрәкәт итә башласа, син мин ураза тотам дип әйтергә тиешсең, дип әйткән пәйгамбәребез. Ягъни инде ураза вакытында безгә инде күбрәк менә бу начар гамәлләребездән, гайбәт сатудан, сүз йөрүтүдән һәм инде кеше турында начар фикер йөрүтүдән без инде ерагаерга тиешбез, күбрәк изге гамәлләр, Коръән укып, инде садакалар биреп, ифтарларда катнашып, ошбу вакытларны, ошбу айларны уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен.